350 елдан артык тарихы булган Иске Тинчәле авылы мәчет ачу тантанасына әзерләнә. Шушы көннәрдә генә авыл халкы буа мөхтәсибәте һәм иганәчеләр катнашында мәчеткә ой куелды. Бүген инде бик зур тантана безнең Буа районында Иске Тинчәле авылында инде икенче мәхәллә барлыкка килә. Бүген инде манара кую тантанасы, әлхәмдүлилләh. Безнең инде районда бу 63-нче мәчет. Буа районы Иске Тинчәле авылы ТАССРның халык комиссарлары советы рәисе булып эшләгән Кыям Абрамовның туган төбәге буларак та данлыклы. Шуңа да мәчеткә Кыям Әлимбәк улы исемен бирергә карар кылынган. Төзү эшләрен Буа якташлык җәмгыяте әгъзасы Марс Алиев әйдәп йөри. Гомумән авылга икенче мәчет төзүне дә ул тәкъдим итә һәм төп иганәчесе була. Күптән хыялым бар иде. Инде менә шундый юлга баскач, менә шундый мәчетне булдырырга дигән фикер. Аны ул төрле генә юллар, аны беркем дә Марс син шунда мәчет сала дигән түгел. Bir etücüde güzel. Bizim Kıday Teyle'den kile isten. Бик матур булды мәчетебез. Рәхмәт Марс абыйга. Юлларны да менә төзәтә. Бөтенчне бик матур ясады. Прям инде шул хәлле безгә шатланып шунда йөрергә ясын. Иске Тинчәле авылында икенче иман йортын тантаналы ачу чарасы август айына планлаштырылган. Мөршидә Җиһан, Гакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары.